Bugün şunday matur beyram mübarek bulsun. Hem devamlı bulsun idi. Men bir neçe yıllar işitkeş bu Puşalım şanaları degen мероприятие деп әйтегенде шул шара турында işitkeş Rüstem uzdыра икән дип мен урамда шоналар белән йөриләрдер инде. Шоналарга утырып атларда чабышалар микән, узышалар микән дип уйлыйдым. Менә күреп шаккаттым. Бу яшьләрне тәрбияләү шарасы икән. Рөстәм белән мин бик горурланам. Ул безнең чыннан да милләтпәрвәр егетебез, Урта Пушалым авылы егете. Әле без күптән түгел генә белдем, безнең шәҗәрәбездә, без тоташабыз да икән, туганнар да булып чыктык, әлхәмдүлиллаһи. Чөнки минем Урта Пушалымнан әнием ул анда туып үскән, кыз булып җиткәнче шунда яшәгән. 7 буын бабаларым, әбиләрем һәм аннан да күбрәктер бәлки Урта Пушалымда яшәгәннәр. Менә язмыш илләре минем бабам белән әбиемне шаллы артына илтеп ташлаган, куйган. Менә шунда шулай итеп мин Арча төбәге дә миңа бик якын, кадерле, газиз. Бу фестиваль белән мин бик горурланам. Әле бер кайда да булганы юк, рәхмәт. Bir кайда булган юк, авыл җирлегендә инициативаны авыл егете алып һәм бөтен авырлыгын күтәреп, шушындый тәрбия чарасы уздырылган бер авылда юк. Ул Урта Пушалым, ул да булса Арча районында. Мин сезне тәбрик итәм. Сезнең өчен хәзер халкыбыз көйләреннән берсен башкарга телибез. Büyük галимебез, язучыбыз, фольклорчыбыз Нәкый Исәнбәт шигыренә халык көе. Уракчы кыз, бу җырны мин хатын кызларыбызга, гүзәл кызларыбызга, әниләребезгә, әбиләребезгә дә багышлыйм, чөнки алар турында бу җыр. Алар гүзәллеге, алар батырлыгы турында. Борынгы булган заманнардан ук, аңа кадәр дә ук безнең бик борынгы халык, безнең кызларыбыз бик батыр булганнар, гүзәл булганнар, уңган булганнар. Атларга чабып, атларга атланып егетләр белән бергә ярышларда катнашканнар, җиңгәннәр, кирәк булганда яуга да чыкканнар. Менә шундый кан ага сездә, бездә, Аллага шөкер. Сезнең өчен гүзәл хатын кызларыбыз. Уракчы кыз.